Казан, нурлы Казан, дәртле Казан. Абдулла Тукайның Татарстан башкаласына бар мәхәббәте шушы шигырендә чагыла. Әмма ул Казаннан тыш илнең башка шәһәрләренә дә сәяхәт итәргә яраткан. Күп очракта иҗатташ дуслары, милләттәшләребез чакыруы буенча һәр шундый шәһәрдә бөек шагыйрьне зурлап каршы алалар. 1908 елда Абдулла Тукай Мәкәрҗәгә, бүгенге Түбән Новгородка сәфәр кыла. Анда аны гаскәр Камал алып барган. Бергәләп Мәкәрҗә ярминкәсендә йөргәннәр. Базар белән, ярминкә белән таныша, шундый кызык фактта теркәлеп калган. Ул анда җырлаучылар белән дирижерлык итә. Белмим, Тукайның андый гыйлеме сәләтләре булгандырмы, ләкин факт ул теркәлеп калган. Шул ук 1908 елда Тукай атаклы сәүдәгәр Акчуриннар чакыруы буенча Гурьевкадагы сукно тукыма фабрикасына бара. Хәзерге Ульяна өлкәсе ул. Фабриканың эшчәнлеге белән таныша, анда эшләүчеләр белән аралаша, андагы укытучылар белән шулай ук әңгәмәләр кора, сөйләшүләр үткәрә. Тукай ул вакытта инде бөтен татар дөньясына билгеле шәхес була. Аның килү хөрмәтенә Акчуриннар аш мәҗлесе уздыра. Тукай аларга рәхмәт әйтеп чыгыш ясый. Идеологик сәбәпләр аркасында бу мәгълүмат озак еллар киң җәмәгатьчелеккә билгеле булмый ди. Тукай турында яңа фактларны җыеп туплаган Рамил Исламов. Ул үзенең шушы сәяхәтләреннән канәгать калганлыгы сизелә. Кайда гына барса да Абдулла Тукай иң беренче кергән җире аның татар газеталарының, татар журналларының редакцияләре була. Тукай маршрутындагы тагын бер шәһәр Әстерхан. Анда ул дусты Сәгыйть Рәмиев чакыруы буенча бара. Бу хакта Тукай Сәгыйть Сүнчәләйгә хатында язган була. Җитәрлек акча табып булса, җәен түгел, язын. Беренче пароход илә Әстерханга Сәгыйть Рәмиевка кунакка китмәкче булам. Вә аннан икәүләшеп Кыргыз арасына Кымызга бармакчы булабыз. Үпкә авыруы үзен сиздерсә дә Әстерханда Тукай барлык мәдәни чараларда катнаша. Зәйни Солтанов җитәкчелегендәге театр труппасы белән фотога төшә. Абдулла Тукай Санкт-Петербургка чыгып китер алдыннан английский пальто сатып ала. Һәм башына немецкий кепка. Иң үзенчәлекле истәлекләрнең берсе Тукайның Санкт-Петербургка сәфәре белән бәйле. Россиянең төньяк каласына ул апрельнең 20-ләрендә килә. Шәһәрдә бу вакытта җипшек кар ява. Дымлы һава аңа начар тәэсир итә. Санкт-Петербургтагы яшәүче киң татар җәмәгатьчелеге Тукайга әйбәт мөнәсәбәт күрсәтергә тырыша. Тукайны Санкт-Петербург белән таныштырырга телиләр. Тукайның кәефен күтәрү өчен Сафа Баязитов өендәге төрле граммофонга пластинкалар куя. Лермонтов, Пушкин шигырьләрен тыңлата. Тукайның гомерендә дә опера күрмәгәнлеген, карамаганлыгын алар белеп алгач, Марин театрыннан операсына билет алалар. Кызганыч, Тукайның авыруы көчәеп китә, һәм Тукай шулай итеп операны күрмичә кала. Муса Бигиев, ул журналист та була, ул үзе безнең дин белгече. Абдулла Тукайны Петербургка чакыра. Хәбәр дигән газета, татар газетасы чыгарыга ди. Тукайны хәбәр газетасының мөхәррире итеп куярга телиләр, әмма бу теләк чынга ашмый кала. Санкт-Петербургта Тукай Муса Бигиев, Кәбир Бәкер йортларында кунакханәдә яши, Поль исемле табибка күренә. Ул шагыйрьнең авыр хәлдә булуын үзенә әйтми. Дөрес туклан, терелерсең дип шандыра. Тукай канатланып Уфага юл ала. Уфада Абдулла Тукай Мәҗит Гафури һәм татар җәмәгатьчелеге белән очраша. 20нче йөз башында татар тормышы гөрләп торган шәһәр Тукай күңеленә хуш килә. Ул бүгенгә кадәр сакланган менә шушы йортта яшәп торган. Элек монда китап кибете була. Ул аны шулай дип атай, квартирды, бик күңелле булды. Кунаклар еш килде. Гомумән мин канәгать булдым ди. Шулай итеп без горурланып әйтә алабыз. Менә без Уфа халкы 100 ел электә бөек шагыйребезгә ничек хөрмәт күрсәткән без аның алдында бүген дә башыябыз. Уфада 3 көн торганнан соң сәламәтлеге инде шактый какшаган Абдулла Тукай Троицкига юл ала, Кымыз белән дәваланырга. Аны Троицк мулласы Габдрахман Рахманкулов чакырган булган. Менә Байназар Әлминовның бу картинасы кызыклы. Абдулла Тукай Троицк далаларында Кымыз белән дәваланып шигырьләр язып ята. Бөек шагыйрьнең озын сәфәре шундый бәхетле мизгелләр белән тәмамлана. Июль башында Тукай кабат Казанга кайта һәм шуннан озак яшәмәй инде. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Миләүшә Латыйпова, Илдар Еникеев, Яңа гасыр каналы.